Зандаш күршебез Чувашия Республикасында омикрон штаммы йоқтыруының бірінші шырағы тіркелген. Татарстанда ковидның яңа варианты әліге табылмаған. Білгішлер йығыш таралу қорқынышы болуны исәпкә алып, саклык чараларын күргән диләр. Февраль башын табиблар хәвеф белән көтә. Омикрон штаммы яңа территорияләрдә тарала. Ике атнадан ул дельта штаммын кысрыкларга мөмкин дип белгечләр. Омикрон сәламәтлеккә бик куркыныч вирус. Тиз тарала. Максимальное количество антител, титры антител сохраняются первые 3-4 Вакцинациядан соң 3-5 ай вакыт антитәнчекләрнең максималь саны саклана. Татарстанлылар 1 ел элек вакцина ясата башлаганга күрә, 2020 елның декабрендә кешеләр беренче вакцина ясатып, ревакцияләнмәгән булса 6-9 ай һәм аннан да күбрәк вакыттан соң хәзер икенче вакцинаны ясатырга вакыт. Ковидтан өстәмә доза вакцина кабул иткәндә антитәнчекләр тиз барлыкка килә. Шуңа күрә прививканы ашыгыч ясату мөһим. Күп кенә татарстанлылар моны эшләгән инде. Как самочувствие? Отлично. Первая, вторая. Ревакцинация уже. У меня первый раз в мае, еще в апреле я делал, там даже температуры не было. Прививка кабинетларында төрле яшьтәге кешеләр вакцинациядан алган тәэсирләре белән уртаклаша. Поначалу была какая-то, так скажем, боязнь, страх, все собиралась с мыслями, потом вот убедили, сказали то, что молодежь переносит легче, вот и все-таки собралась. Әгәр коронавирусның алдагы штаммы өлкән яшьтәге кешеләр сәламәтлегенә зур куркыныч тудырса, омикрон киресенчә балалар, яшүсмерләргә күпкә куркынычрак. Аларда авыр өзлегүләр белән бронхит булырга мөмкин. Тулаем алганда бу штамны ешрак пневмония түгел, ә бронхит тудыра. Өлкәннәргә бу артык куркыныч түгел, ә менә яшь үзенчәлекләре буенча балалар аны авыррак кичерә. Омикрон булганда спутник препараты да яшүсмерләрне вирус йогышыннан сакларга сәләтле. Мы очень надеемся, что омикрон будет ослабленным штаммом, но учитывая... Без омикрон көчсезләнер дип ышанабыз. Тик ул артык йогышлы булу белән аерылып торганга күрә дельта, Ухань штаммы белән чагыштырганда куркынычрак. Шуңа күрә ковидтан вакцина ясатуны ашыктырырга яки ревакцияләнергә кирәк. Спутник М12-дән алып 17 яшьлек яшүсмерләргә билгеләнгән вакцина Татарстанда ул гыйнвар ахырында кайтартыла. Айзилә Батырханова, Инна Данилова, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.